Шаян ТВ каналында Акыл Батыл тапшыруы сезне сәламлей. Бүген тапшыруыбыз музыкага багышланган булыр. Музыкаль белемнәрне сынап карарга бүген Миләүшә һәм Инсаф килделәр. Сәлам дуслар. Исәнмесез. Үзегез белән таныштырыгыз әле. Минем исемем Инсаф, миңа 14 яшь, мин вокал белән шөгыльләнәм. Футбол, хоккей уйнарга яратам, тормышны яратам. Рәхмәт Инсаф, Миләүшә үзең белән таныштырсаң. Мин Нугманова Миләүшә, миңа 15 яшь, мин 9 класска күчтем. Җырларга яратам һәм киләчәктә актриса буласым килә. Рәхмәт бик зур. Әйткәнемчә, уйныбыз музыкага багышланган булачак. Сез мине әзерләгән сорауларга җавап бирергә әзерме? Әзер. Алайса башлыйбыз. Беренче тур кагыйдәләре белән таныштырам. Сорау яңгырауга сез чиратлап үзегезнең җавапларыгызны бәяләячәксез. 0-дан алып 10-га кадәр. Һәр сорауга җавап вариантлары бирелгән. Җавабыгыз дөрес булса, бал сезнең исәбегезгә була. Юк икән, бал алына. Беренче турда барлыгы 3 сорау. Кагыйдәләрне аңладыгыз? Аңладык. Беренче сорауны укыйм. Кайсы композитор иң күп симфониялар язган? Инсаф, син беренче булып җавап бирерсең. Ничә бал куясың? Миләүшә, 9. җавап вариантларын тәкъдим итәм. Йозеф Гайден, Йоганн Себастьян Бах, Вольфганг Амадей Моцарт, Ричард Вагнер, Петр Ильич Чайковский, Джузеппе Верди. Инсаф, син беренче булып җавап бирәсең. Минемчә, иң күп симфония язган композитор ул Йозеф Гайден. Җавабыңны кабул иттек. Җавабың дөресме юкмы икәнен Миләүшәнең җавабыннан соң белербез. Мин Инсаф белән килешәм. Йозеф Гайден. Дөрес җавапны укып үтәм. Йозеф Гайден 100-дән артык симфония язган. Симфония оркестр өчен зур музыкаль әсәр. Алга таба икенче сорауга күчәбез. Фортепианода ничә ак һәм кара төймә бар? Миләүшә, син үзеңнең җавабыңа ничә бал куясың? 10. Инсаф, син үзеңнең җавабыңа ничә бал куясың? Әйдәгез соң укыйм инде. Әйдәгез, онытма. Сорауны яңадан укыйм. Фортепианода ничә ак һәм кара төймә бар? 100, 96, 88, 55, 76, 120. Миләүшә, синең җавап? Фортепианода 88 ак һәм кара төймә бар. Син җавабыңны дөрес дип уйлыйсың? Ие. Инсаф, синең җавап? Мин Миләүшә белән килешәм, фортепианода 88 ак һәм кара төймә бар. Дөрес җавап. Фортепианода 88 ак һәм кара төймә бар. Алдагы сорауга күчәбез. Алтынчы операсын иҗат иткән композитор. Инсаф, син үзеңнең җавабыңа ничә бал бирәсең? 10. Миләүшә, син? Мин дә 10. Киләсе сорауны яңадан укыйм. Алтын шеш операсын иҗат иткән композитор. Салих Сайдашев, Мансур Музафаров, Рөстәм Яхин, Фәрит Яруллин, Нәҗип Җиһанов, Илмир Низамов. Инсаф, синең җавап? Алтын чәч операсын Нәҗип Җиһанов иҗат иткән дип уйлыйм. Рәхмәт. Миләүшә, синең җавап? Мин Инсаф белән килешәм. Нәҗип Җиһанов. Җавапны кабул иттек. Һәм дөрес җавап Нәҗип Җиһанов. Инсаф 30 балл, Миләүшә 29 балл туплап беренче турны тәмамлыйбыз. Икенче турны башлаганчы сорыйм әле. Сез киләчәктә үз юлыгызны музыка белән бәйләргә уйлыйсызмы? Миләүшә. Әйе, уйлыйм. Киләчәктә миңа актриса буласым килә. Алла таба уңышлар сиңа, Миләүшә. Инсаф, син? Әйе, әлбәттә, киләчәктә танылган җырчы булырга телим. Халыкны яратып, аңа җырлар багышлап, җырларга тырышам. Рәхмәт сезгә бик зур. Алга таба уңышлар. Һәм без икенче турга күчәбез. Без сезнең белән композиторларга тукталабыз. Аларны никадәр белүегезне тикшерәбез. Экранда сезнең өчен композиторларның портретлары күрсәтеләчәк. Сез аларны атарга тиеш буласыз. Һәр дөрес җавап өчен 5 балл. Композиторның исемен атарга кирәк була. Әгәр ялгышасыз яки әйтә алмыйсыз икән, чират көндәшегезгә күчә.
Birinchi ikki portret Milyosha Sena. Ekranda qaysi kompozitor suratlangan? Ekranda Gayden ko'rsatilgan. Javob durust tugul. So'rov kundashga qo'shay. Ekranda qaysi kompozitor suratlangan? Bilmayman. Ayta olmaysiz. Yarar, durust javobni aytib o'zim. Wolf Amadey Mozart dunyo ko'lam tanilgan kompozitor. Haliga o'yinchilarimizga ball berilmay. Ko'chamiz oldagi portretga. Ekranda qaysi kompozitor suratlangan? Milyosha Srovsin. Bu kompozitor Rustam Yaxin. Rahmat, javobini qabul etdik. Milyosha javob shundan durust. Ekranda Rustam Yaxin suratlangan. Insof, hozir endi sening shirat. Ekranda qaysi kompozitor suratlangan? Insof, sening javob? Bilasizmi? Yo'q. Alaysa so'rov kundashga qo'sha. Milyosha, ekranda qaysi kompozitor suratlangan? Men de bilmayman. Haliga o'yinchilarimiz javob bermadi. Durust javob zamonida 10 opera, 3 balet, 7 simfoniya ham tag'ini bek ko'p turli muzikal asarlar ijod etgan Pyotr Ilyich Chaykovskiy suratlangan. So'nggi surat. Haliga ekranda qaysi kompozitor suratlangan? Insof, so'rov senga. Bilmayman. Javob bilmayman. Alaysa so'rov kundashga qo'sha. Milyosha, sening javobing? Bilmayman. Durust javob. Ekranda Tatar kompozitori Salih Saidashov suratlangan. Qizg'anishga qarshi bu turda Milyoshagina durust javob berdi. Milyoshaga 5 ball istaladi. Kelasi turga ko'chamiz. Ham ustunlik Milyoshada 34 ball, Insof senda 30 ball. Kelasi turga ko'chamiz. Üçüncü tur qoidalari birinchi turniqqa o'xshagan. Lekin bu yo'li biz sizning bilan ortiq javob variantlarini saylaymiz. E'tiborli bo'linglar. Shulay javoblaringizni o'zingiz bayalaysiz. Har durust bo'lgan ishtirokda ball sizning hisobga bo'ladi. Yo'q ekan, ball olana. Qilli muzika o'yin qurollari. Bu yo'li Milyosha sendan boshlaymiz. Milyosha, durust javobga necha ball berasan? Insof, sen o'zingning durust javoblaringga necha ball berasan? 10. Ulashar ball. Qilli muzika o'yin qurollari. Gitara, kontrabas, arfa, violonchel, trombon, balalayka. Trombon tınlı o'yin qurollarına kira. Seningcha ul qilli o'yin quroli tugul. Aya. Javobing tugul, keri o'ylar o'ylamaysizmi? Yo'q. Alaysa insof so'rov senga. Benim javobim trombon qilli instrumentlarga kirmaydi. Javoblarni qabul etdik. Naq mana shu javobni saylamak kerak edi. Trombon qilli muzika o'yin quroli. Kelasi so'rovga ko'chamiz. Rus kompozitorlari, insof sen birinchi bo'lib javob berasan. Durust javobga necha ball qo'yasan? 10 ball qo'yaman. 10 ball. Milyosha, sen o'zingning durust javobiga necha ball qo'yasan? 10 ball. 10 ball. Ilya Rachmaninov, Mikhail Glinka, Fyodor Shalyapin, Modest Mussorgskiy, Pyotr Chaykovskiy, Nikolay Rimskiy-Korsakov. Insof, sening javob? Menimcha Modest Mussorgskiy rus kompozitori tugul. Menimcha Fyodor Shalyapin rus kompozitor tugul. U opera ijrochisi. Javoblarni qabul etdik. Durust javob Fyodor Shalyapin, tanilgan opera ijrochisi. Aferin Milyosha. Insof, qizg'anishga qarshi sening javobing durust bo'lmadi. Insofdan 10 ball olinadi. Milyosha, senga 10 ball istaladi. Kelasi so'rovga ko'chamiz. Muzikal terminlar. Milyosha, birinchi bo'lib sen javob berasan. Durust javobiga necha ball berasan? 7 ball. 7 ball. 10 tugilmi? Tag'in 7 ball deb o'ylaysan. Yarar. Insof, sen o'zingning durust javobiga necha ball berasan? 5 ball. 5 ball. Javob variantlarini taqdim etamiz. Bariton, tenor, soprano, oktava, gamma, akmeizm. Milyosha, birinchi bo'lib sening javob? Akmeizm muzikal termin tugul. Menimcha akmeizm. Javoblar qabul etildi. Durust javob akmeizm. Akmeizm ul adabiy yo'nalish. Aferin.
Миләүшәгә 7 балл өстәлә, Инсаф сиңа 5 балл өстәлә. Өченче турны Миләүшә 53 балл, Инсаф 25 балл белән төгәлләде. Алдагы тур үзгәрешләр кертер икән? Хәзер белербез. Киләсе 4нче турга күчәбез. Соңгы турыбызны башлыйбыз. Һәр кайсыгызга 10 сорау әзерләнгән. Тиз арада аларга җавап табарга кирәк булачак. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл. Кайдалар аңлашылды? Әлегә исәп 53-кә 25. Инсаф, беразга гына калышасың. Шуңа синнән башлыйбыз. Син әзерме? Әзер. Алайса башлыйбыз. Беренче сорау. 3 аяклы, өстәл формасындагы музыкаль инструмент. Арфа. Җавабың дөрес түгел, дөрес җавап рояль. Икенче сорау. Дөньяда иң зур музыкаль инструмент. Орган. Җавабың дөрес. Кайсы татар җырчысын калпаклы сандугач дип йөрткәннәр? Сара Садыйкова. Әлбәттә, җавап дөрес. Колак белән без нәрсә ишетәбез? Инсафтан җавап ишетмәдек, дөрес җавап аваз. Киләсе сорау. Музыкаль авазларның кәгазьдә сурәтләнгән билгеләре. Нота. Дөрес. Киләсе сорау. Татарстан гимнының композиторы. Рөстәм Яхин. Әлбәттә, Рөстәм Яхин. Дөрес, афәрин Инсаф. Киләсе сорау. Түбән ирләр тавышы. Баритон. Или бас. Бас или баритон? Төгәл җавап берәүгә булырга тиеш. Бас. Әлбәттә, түбән ирләр тавышы ул бас. Киләсе сорау. Шигырь юллары һәм кидән торган әсәр. Җыр. Әлбәттә, дөрес, җыр. Киләсе сорау. Бик катлаулы сорау. Ми нотасыннан соң нинди нота килә? Фа. Әлбәттә, дөрес. Кечкенә баланы йоклату өчен кирәк. Бишек җыры. Әлбәттә, дөрес, Инсаф. Инсаф, син 4нче турда 8 балл җыйдың. Афәрин, Инсаф. Рәхмәт. Әлегә синең 53 балл. 4нче турда тагын баллар өстәлер микән? Хәзер тикшерербез. Син әзерме? Әзер. Алайса башлыйбыз. Аны оркестрның җаны дип атыйлар. Скрипка. Әлбәттә, дөрес, скрипка. Киләсе сорау. Оркестр яки хор белән бергәлектә уйнаучы яки җырлаучы музыкант ничек атала? Солист. Дөрес, солист. Киләсе сорау. Кайсы данлыклы композитор үзенең иҗатын 5 яшьтән башлый? Сәйдәшев. Җавап дөрес түгел, дөрес җавап Моцарт. Киләсе сорау. Кайсы кошны җырчы диләр? Белмим. Иң гади сорау. Кайсы кошны җырчы диләр? Җавап ишетелмәде, дөрес җавап сандугач. Күңелле, тиз отып алына торган кыска җырлар. Такмак. Дөрес, такмак. Россия Федерациясы гимнының киен кем язган? Сорау катлаулы. Синең җавабың? Белмим. Дөрес җавап Александр Александров. Исеңдә тот, Миләүшә. Киләсе сорауга күчәбез. Югары хатын-кыз тавышы. Белмим. Сопрано. Исеңдә тот. Ирләрдә иң түбәне бас, хатын-кызларда иң югары сопрано тавыш. Киләсе сорауга күчәбез. Авыр сорау. Фикереңне туплап җавап бир. Җырны башкаручы. Җырчы. Әлбәттә, дөрес. Тәртип буенча иң беренче нота. До. Фикерең түгел? Әйе, әлбәттә, беренче нота до. Илнең символы булган музыкаль әсәр. Гимн. Әлбәттә, дөрес, гимн. Миләүшә һәм Инсаф, бик зур рәхмәт сезгә тапшыруыбызда катнашкан өчен. Сезнең белән бик күңелле булды. Үзегез дә яңа әйберләр өйрәнгәнсездер. Музыкаль белемегезне дә тикшереп алдык. Сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бүгенге уенда җиңелсәм дә, мин
кайгырмыйм, кайфым төшми. Нәрсә мин аңладым, һәрбер адымыбызны, эшебезне ясаганда мин катуйларга кирәк. Бүген дә мин ашыктым да, дөрес җавапны бирмәдем, 10 балга артка киттем. Ләкин мин кайгырмыйм. Күбрәк белергә кирәк. Бик кызык булды, бик күп яңалыклар белдем һәм киләчәктә күбрәк композиторларны белергә кирәк.